Хөрмәтле дуслар, без бүген бик шифалы сок ясыйбыз. Нәрсәдән ясыйбыз? Ясыйбыз әрекмән яфрагыннан. Мин аны җыйдым, юдым, саркыттым. Менә кул мясорубкасыннан чыгарабыз. Чыгарабыз да, ул менә шушындый ботка кебек була да. Шушы ботканы без сетка аша сыгып, менә шушындый сок ясыйбыз. Шушындый бутыльларга мин аны савытларга салам да, морозилкага куям. Бик күп була ул. Аның согы бик күп чыга. Шушыны согын бер аш кашыгы җылымса суга салып, көнгә 3 тапкыр ашар алдыннан эчсәгез, бик файдалы бу ашказаны язваларыннан, гомумән, бөтен организмга файдалы сок әрекмән яфрагы майда җыйган. Менә иренмәгез, җыегыз, кулланыгыз. Сәламәт булыйк, матур булыйк. Эх, сабый чак, сабый чак, үзе канатлы, кыңгыраулы иркен дөнья, моң сагышлар аңа.